Күргәннәрне барлый килсәң, қағаз қаламың жетмәс. Барламасаң, шырдашлар да, тарихта ғафу етмәс. Бұл дүнияда һәр кемнең үз кыйбласы, сызган юлы, билгеләгән гамәле бар. Без истәлекләрне еш кына яшьлегебез белән бәйләргә яратабыз. Бу һәр вакыт урынлы микән соң? Менә әлеге язма безгә калса, яшьлеккә кайту гына түгел, киләчәккә аваз салу. Татарстанның иң бийек ноктасы Азнакай районында урнашкан. Бу якта иң сүзен ирексездән еш кулланасың. Чөнки булдыклы, билемле, үҗәт халык яши. Азнакай гаҗәеп гүзәл табигатьле генә түгел, ул татарны дөньяга танытучы шәхесләр бишегедә. Бүген сүзебез шаулап торган урманнар чолганышында урнашкан Камышлы авылы хакында. Аның турында истәлекләр сөйләргә телибез. Хәерле сәгатьтә. 1455 елдан башланган Шал тарихлы Шалпа авылыннан җир җитмәү сәбәпле 88 хуҗалык, каен, имән, нарат агачлары үсеп утырган яңа җиргә, Камышлы буласы урынга күченә. Бу вакыйга 1928 елны була. Латипов Ахат белән Ахмаджанов Миңнәхмәт исемлек төзиләр. Билгеле, рөхсәтсез күченешләр дә була. Авылга Камышлы күл атамасы бирәләр. Миңнәхмәт исә саван белән урам буласы урынны сөреп тә чыга. Аңа урман кырларда җыелган су төшә. Шулай итеп, урам уртасында йырганак барлыкка килә. Камышлы авылына нигез салучыларның балалары ул елларны бүгенгедәй хәтерли. Менә авыл тарихын алар үзләре ачып бирерләр. Җиргә якынрак булып, эшләү өчен җиңелрәк булсын өчен күчкән булырга тиеш ул. Ул вакытта бит транспортлар хәзергесеннән көчле тракторлар юк, ат белән эшләү. Шалпы олы, тегеләр ат белән килеп җиткәнче әби җитә ята. Бу як басулар зирак бит. Милек кутырына чаклап барганнар. Әнкәйләр инде шуңа була күчкәннәр. Кыры басуы бөтен кеше шулай үз көче белән көн күреп, диңгез кырып яши башладык. Атлар алып килдек, сыерлар алып килдек. Һәр кемнең үз хатирәсе. Алар барсы да безгә бик кадерле. Шитәннән иш алдык, иш сыймыя. Белен хатага. Иш сыймыя бергә тордык. Тегеләр иш алып кергәнче бергә тордык. Ул вакытта Камышлыны сөйләсәң шак катырлык. Киртә, сон иләр юк. Кыймалар юк. Ситәннәр, киртәләр, бәләкәй йортлар. Ул хәзер андый мунчалар да юк. Шул кадәре җир инде. Урта бер җирдә генә менә бер кое бар иде. Шул кыега киләләр иде суга. Оннан берәм күчкәннәр инде. Менә әле мин килгән вакытларда да бакчаларда бөтенләй урман сыман каенлыгы. Менә шул урман эченә шушы сыдага килеп утырганнар да индалар. Оннан берәм кешеләр күчә башлаган, үзләре тормыш корып яши башлаганнар. Күчкәч агачларны төпләп, әле без бәләкәй вакытта да агачлар һәр кемнең ишек алдында каеннар ниләр үсеп утырадыр. Шушларны төпләп колхоз булып эшләп киткәннәр. Октябрь колхозы булган башта.
Яхшаны яши башлагач, сугыш башлана, сугышны беләм миңа 5 яшьтә ярым ие. Атлар бага төялгәннәр, яшигенегә җылыйлар, гармон уйныйлар. Сөйләп, Бүтән кеше инде. Мине әти күтәреп ала да җылый да җылый. Шушы олы юл бар монда. Атлы юл. Атлы юлга чыгып күмелгәнче әнкәй яулык булгап торды. Күздән югалган чаларга. Менә шундый коточкыч хәлләр. Шушы хатын кызлар җилкәсендә торып калган бит. Камышлы авылы. Онда бит Камышыда яшьләр күп булды. Ул вакытта бөтен өйрәтенә китте солдат. Күп ул вакытта 70 хуҗалыкта 70 ират булгандыр, аның бала чагасы тагын күпме булгандыр. Бер семьядан 4 малай үлеп кайтсын әле сиңа. Көн сайын керәләр икесе утырга. Мине китап укый башладым, шулай укый башлагач, Кавказ пленниген укыталар көн сайын. Эй, мискенкәем, безнең ирләребез дә утыра торгандыр шулай пленда дип. Сугыш вакытында бездән 126 солдат киткән. Сугышка шуның 49-ы үлгән. Хәбәрсез югалган, менә аларның бездә һәйкәле бар. Клуб кырыенда. Кулсыз кайтканнар, аяксыз кайтканнар. Алар инде иртәрәк тә кайтканнар. Шунлык белән дә исән калганнардыр инде. Дөнья көтәрлек иратлар анда китеп, шунда әрәм булганнар, үлгәннәр. Тол әбиләр бар, Ямагыйда апалар, Сахира апалар. Алар монда бездә бер 10-лап, 15-ләп кеше. Менә алар бит бала табып, яхшылап шушы авылны гөрләтеп яшәүче кешеләр иде. Ей авыл, авыл, яйтегіз. Кайсыгызның гына авыл исенә төшмей, кемне генә сагындырмый, әйтегез. Һәрбер кешенең күңел түрендә туган авылы, аның моңы яши. Еллар узгач кына без аны сизә башлыйбыз, ишетәбез, хәтта күз алдына да китерәбез. Сугыш вакыты булса да, кеше халык бердәме инде. Кайгыда бергә, нибә бергә. Әле хәзерге заманда әнкәй әйтәдер, рәхәт юлга атты дип. Бер төрле кайгырганна бөтен кеше бер төсле иде. Хатирәләр белән яшибез. Чөнки безнең тамырыбыз, шишмә башыбыз авылдан. Без бәләкәй вакытта авылда һәрбер өйдән 5-6 бала йөгереп чыгадыр. Урам буйлап, урам гүрләп торадыр. Мәктәп 8 еллык мәктәп. Авыл советы, идара, клуб тулы кеше буладыр. Эй, ул яшьләрнең күплеге, көн сайын концерт, көн сайын театр, минем дә театрлар куйган кеше, 8 класс мәктәбе. Эй, күңелле, теләсә каян укытучылар килде. Бөтен дөньяда укытучы күбие. Ул яшьләр көн сайын театр ибене клубларда. Без үзебез уйныйдырык, үзебез җырлыйдырык. Шулай итеп эшләп киттек, сыерларны арттырдык. Ondan bulay kolxozlarını birleştirүү başlandı. Başta balanını bölek kusıldık. Ondan bulay balanını bölek kusılıp 1-2 yıl işlegeçte жаңадан şolpığa kuştular. Şolpığa kuştular 7 avul bolduk bir kolxozda.
Əbilərimiz barыбır dinini taşlamadılar. Mənə Sacide əbi var, Fatıma əbi var. Onlar dinini taşlamağanlar. Benim qaynanam var. Onlar dinini yo'qotmadılar, saqladılar. Avulda din bitmedi. Allah'a şükür. Onlardan başka bir nerse de yok. Bizni iskineden birinci klasqa kirgəçdə eni dualar yazdıra başladı. Azan тавышы килә. Сыкраган күкрәкне әзгенә кузгатып алган сулыш тынып кала. Халык инде безнең мәчетебезне бик ярата, Аллага шөкер. Ошбу мәчеткә әз булса да җыела. Иншаллах инде Аллаһ субхана ва тааля безгә көч вә куәт бирсә, ошбу планнарыбыз инде ошбу бәләкәй авыллардан ничек тә булса 2-3 кешене җыеп, шушы Камышлы авылына җомаларга җыеп, бер бәләкәй генә гаилә, бер бәләкәй генә дисәк, җыелса бик әйбәт булыр. Шуннан башлап таралып китер иншаллах. Аллаһ субхана ва тааля авыл җирендә мәчет булса, ул авылның киләчәге бар. Миргазиян мәчет салды, Аллах йорты. Аңа килергә тиеш бит авыл халкы, яши карты. Укымышлы муллабыз бар. Нинди сорау бирсәң җавап бирә. Чөнки ул укыган кеше гарәп телендә белә. Мәчеткә килгәндә бит ул адым сайын савап языла. Иченә кирип дуга кылсаң, тәнгә сихәт табыла. Мәчет манарасында ой, карасаң күңел тула. Дөнья йорты кунак бит ул, мәңгелекне син уйла. Озан тавышын ишетсәң, дуга кыл. Тәнгә сихәт, җанга рәхәт табарсың. Буш вакытыңда әрәм итмә. Мәчеткә кил, шунда барсын аңларсың. Дусларым, туганнарым, халкым. Бу язманы караганда уйланмый калганнарыгыз сирәк булыр. Үткәннәр киләчәккә сызган юл бит ул. Аны безнең ата-бабаларыбыз менә шулай итеп башлаган икән. Димәк, ул дөрес юл. Ә без аларның дәвамчылары фикерен җиткерергә тиеш. Ол шухатлы матуры, яшьләр көй, балачалар көй, без кичкә уеннарга чыга торган идек. Лапталар, чирталар уйный идек. Ике урамлылар уйный торган идек. Балачага шухатлы көй иде. Ул мәктәпләр шундый матур, ул мәктәпнең ихатасында матур итеп су ага торган яз көне. Ширә биде ихаталар. Хәзерге вакытта бит мәктәптә юк, садикта юк. Халык әзәя башлауга халык үзе гаепле була торгандыр инде ул. Кемнәрдер бәхет эзләп читкә чыгып китә, менә безнең бит инде күпчелек яшьләребез шәһәр җирендә тора. Шәһәрдә торып, авылны мактап, шулай итеп яталар үзләре. Тырышса, авылда үлми кеше. Бәрәңесе бар, малны асраса, акчасы да була, кайтырга теләмиләр. Biz bir karşı bu Kamışlı bitkenge. Gel min odakı saatine jetken kişi 50.000 oğlunu bitirdi. Авылыбыз бетмәсен. Мин шушы Камышлы авылында туып үсүем өчен горурланам. Без бу авылны битерсәк, безгә әби бабалар бик рәнҗеп ятачаклар. Шуның өчен киләчәк яшь буын өчен дә әйтәм, авылны ташламыйк, бергә яшик, бергә булыйк. Безнең һәрберебезнең кулдан бөтенебездән дә килә, барсында нәрсә уйласак, шуны эшлибез. Кайтсын авылга кеше дип шатланып торабыз кайткан яшьләргә. Шундый семьялар кайтсын матур дип. Матур бит Камышлы, шул чаклы.
Bizden indi avul bulmasa indi özümüzden ben aytıp bitirek gerek. Historiyabızını bilmeybiz dep aytara gerek avul bulmasa. Ondan soň özümüzden iliki ebi babalardan keletiren gurup adetlerini bilmeybiz. Mine şunun için avul gerek dep aytasim kele. Ondan soň indi bizden dinimizni ve indi bizden komünistler kelgen vaqtda da imенно şol din saklanyp kalgan bizden avul jerlerinde ebi babalar şol özlerinin unuklaryny şol bismillahlaryny öýretdiler, bitinde bizden toja ebiler öýretdiler. Mine şoňa indi özübizden dinimiz saklanady dep aytam. Бүгінгі күндәге инде тенденция бара, ислам дини күтәрелә, алга таба бара. Инде ислам дини алга таба барса, бу авылларның иншаллах киләчәге бар. Бу авыллар тарих битләрендә генә калмый. Бүгінгі көндә кеше яшәргә тырыша, эшләргә тырыша, авылны битәр дип уйламыйм мен. Bizden indi mine şu özümüzden avullar bulmasa kileçek yok dep aytara gerek. Şoňa bit şoňa görä indi kileçek bolsun için avulga yaşlar gerek. Bugünkü günde yaşlarını koytara gerek. Yaşlarını bütün yaklap da yerdem itere gerek yaşlarga. Balalar, яшьләр авылга тарту өчен, тартуны алар гына тартып кына булмый аларны. Алар үзләрендә дә бурыч сизәргә тиеш. Ата-ананы ташламый әле дип, үзләрендә бурычны сизеп кайтырга тиешләр. Киндек тамым, каным тамган җир дип, авылны торган нигезне онытмаска тиеш беркем дә. Яңа туган бала аваз салгандай, һәр гамәлнең башы бар. Иман нуриндрик барлык күркәм башлангычларыбызга да. Соңгы вакытта бик зур эш алып барыла безнең районыбызда, шушы авылларыбызда. Беренчедән инде ул без шушы республика программалары нигезендә бик күп программаларыбыз бит инде авылга, авылның үсешенә каралган. Ул инде менә яңа клублар төзелә, яңа юллар, су линиялары алыштырабыз. Шулай ук инде фапларны ремонтлыйбыз, яңа фаплар төзелә авылларыбызда. Бу инде үзебезнең президентыбызның ярдәме белән республика буенча 30 программа бар. Алар инде күбесе шушы авыллар өчен. Һәм инде авылларда бик матур итеп шул ук капиталь ремонт, мәктәп ремонтларында алып барабыз. Алар барысы да шушы авыл яшәсен, авылдагы халык китмәсен шәһәргә, һәм инде икенче зур шәһәрләргә яшьләребез шунда калып, матур итеп хезмәт итсеннәр, эшләсеннәр, һәм инде шушы авылны тагын да матурласыннар, һәм тагын да күтәрсеннәр. Бәхет ул мизгел. Һәм ул яшәйеш белән бәйле. Матур эзләр калдырлык итеп яшик. Шиде буын изе калган бакыр тау буйларында, күңел кәемгел ашкына, камышлым кырларына, якты күлгә тәңкә салдым, бетмәде сагышларым, гомерлеккә камышлыма бәйләнгән язмышларым, якты күлгә тәңкә салдым, бетмәде сагышларым, гомерлеккә камышлыма бәйләнгән язмышларым. Сандугачлар кунып, сайрый камышлым талларына, жанга якын кайыннарым сапый урманнарында, якты күлгә тәңкә салдым, бетмәде сагышларым, гомерлеккә камышлыма бәйләнгән язмышларым. Görülә булса камышлым аланында,
Betmedi sağışlarım Ömürlükке kamışlıma beyledigen Yazmışlarım Yaktı kulge denke saldım Betmedi sağışlarım Ömürlükke kamışlıma beyledigen Yazmışlarım Kaldırmayık tuğan ağlım yazmışım Ilıklarda seni sağınıp kaytsın İri kamışlım Yaktı kulge tenke saldım Bedmedi sağışlarım Ömürlükke kamışlıma beylenigen Yazmışlar